Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Казан еншәсендә яңа эко-район барлыкка киләчәк. Мы не строим, мы продаем образ жизни. Кайсы компанияләрнең проектлары җиңүгә дәгъва кыла. Жюри фикерен Нияз Рахман тыңлап кайтты. Тагын йөзәргә туры килерме? Машинага даже эшенә керде. Бала белән кайтып барган вакытта без туктадык, потому что барып булмый иде. Мәсьәләне прокуратура үз күзәтүенә алды. Яңгыр кыйларын кайчан тәртипкә китерерләр? Гөлназ Сәхетдинова белеште. Бер ай эчендә 2000 мөрәҗәгать. Булышабыз искларны ясарга, аннары үзебез заключение биргән. Казандагы торак коммуналь хуҗалыгы проблемаларын Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләте вәкиле тыңлады. Шәһәр халкын нәрсә борчый? Айза Шаймарданов. Түбән Камада Долгое күленнән ни өчен әйләнгештән йөриләр? Сулыкка кем хуҗа булган? Бу хакта Гүзәл Әлимова. Алабуга икътисади зонасында бүген тагын 4 завод эшли башлады. Яңа резидентлар СТ Алабуга, Смит, Ростанер, Русский ВОЗ компанияләре. Гомуми инвестицияләре 1 миллиард сумнан артык. Ачылу тантанасында катнашкан республика президенты 200дән артык яңа эш урыны булуын билгеләп үтте. Яңа компанияләрнең ниләр җитештерәчәген Илшат Аюпов күреп кайтты. Махсус коммерция өчен техника җыю идеясы узган елда тормышка ашырыла башлый. Хәзер әлеге завод ачылгач, эшләр күпкә җайлырак барачак. Конвейердан 3 минут саен бер машина чыгып торса да, махсус техника ясау күп вакытны ала. Шуңа махсус предприятие ачылган. Заводның үзенчәлеге шунда, биредә махсус техника җитештерелә, мәсәлән, үзйөрешле лаборатория, балалар автобуслары, ашыгыч ярдәм машинасы, почта инкассаторлар өчен махсус техника, аларның саны 150-гә кадәр җитә. Күз алдына китерү өчен, бу компания булмаса, өр-яңа микроавтобусның урындыкларын алып атарга туры килер иде. Сборка специального автомобиля занимает больше времени, чем можно себе позволить на конвейере. Монда машиналар кирәкле төскә буялып кына килә, аларга җиһазларын биредә урнаштыралар. Бу җитештерүдә вакытны тизләтә, чыгымнар кими. Икътисади зона резидентлары буларак бүген бер юлы 4 компания эшли башлады. Ростонер, мәсәлән, картриджлар өчен кирәкле сыекча, Смит компаниясе пластик турбалар, Русский ВОЗ полиэтиленнан балавыз ясаячак. Алар белән Татарстан президенты танышып чыкты. Җитештерү предприятиеләре бөтен уңайлыклары булган Синергия индустрия паркында эшли. Аның мәйданы 6000 квадрат метр. 4 производства, общий объем инвестиций практически 1 миллиард рублей, это свыше 200 рабочих мест. Но у нас есть еще в этом году планы открыть еще 2 предприятия, более крупных. Офис техникасы картриджларны тутыру өчен кулланыла торган сыекча моңа кадәр Россиядә җитештерелмәгән. Бу тулысы белән импортны алыштыру һәм әлеге хезмәткә бәяләр арзанаю дигән сүз. Заманча балавыз белән дә шул ук хәл. Аны элек Америкадан сатып алганнар. Хәзер менә аена 150 тонна биредә чыгарылачак. Ул ишек тәрәзәләр, башка пластик продукция өчен кулланыла. А у нас будет отечественный сервис. Безнең үз чималыбыз, үз продукциябыз булачак, беркемнән бәйле булмыйбыз. Барлык 4 заводның да алдагы 3 елга бизнес планнары әзер. Җитештерү күләме бермә-бер артачак. Чөнки резидентларның белдерүенчә, Алабуга икътисади зонасында моның өчен бөтен шартлар тудырылган. Алабугадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Үзе шәһәр эчендә, ләкин тормыш табигать кочагында башкаланың Киров районында шундый уникаль яшәү урыны барлыкка киләчәк. Әлеге район барлык табигать байлыкларын саклап яшәү өчен үзенчәлекле урын булырга тиеш. Проектны чынга ашыру өчен Татарстанда махсус конкурста игълан иткән иделәр. Аңа 122 гариза алалар. 47 архитектур һәм төзелеш берләшмәләре үз эшләрен тәкъдим итә. Шәһәр яны проектлары хакында Нияз Рахман. Жаулап торган агачлар арасында табигать кочагында торак йортлар Киров районында яңа шундый экологик шәһәр барлыкка киләчәк. Ләкин ул тиешле таләпләр буенча төзелергә тиеш. Йортлар биек булмаска, агачлар кесилмәскә, табигый ландшафтны саклау төп бурычларның берсе. У нас таких проектов еще в столице не было, чтобы комплексно, 760 гектаров. Да, у нас есть микрорайон, целостно подойти и решить такую задачу, у нас такого опыта не было. Киров районы шактый катлаулы, шуңа күрә инфраструктура, инженер челтәрләре буенча ташландык суларны чыгару проблемасы бар. Сораштыру күрсәткәнчә, Казан һәм якын тирәдә яшәүчеләрнең 45% башкалада торак алырга планлаштыра. Димәк, яңа районга ихтыяҗ булырга тиеш.
Әлік проектның негізінде төп 5 фикер ята. Ул шәһәр тормышы халық күпләп яшәгән җир һәм аңа охшаш урын Казанда булмаска тиеш. Үз чиратында проект әйләнә-тирә мөхитне үз эченә алып, табигать белән гармониядә яшәүне күз уңында тота. Конкурска 122 мөрәҗәгать кабул ителә, шулар арасыннан 47 архитектур һәм төзелеш берләшмәләре үз эшләрен тәкъдим итә. Җир шарының 37 почмагыннан белгечләр Казан яшәсендәге экологик районны күз аллауларын юллый. Бүген финалга чыккан 3 эшне билгеләделәр. Мы прирастаем такими новыми проектами, которые... Без шундый яңа проектлар белән үсәбез, алга атлыйбыз. Ул Казан гына түгел, башка төбәкләр, Мәскәү, Санкт-Петербургта яшәүчеләрдә дә кызыксындыру уятыр дип өметләнәбез. Шулай итеп финалга 3 компания чыга: Англия, Франция, Бельгия, Россия, Нидерланд һәм Россия, Британия берләшмәләре. Партнерлары арасында Казан компаниясе дә кергән. Приз фонды 12 миллион сум, ә җиңүчене проектны тулысынча тәкъдим иткәч 7 ноябрь көнне ачыклаячаклар. Нияз Рахман, Ринат Сафин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көчле яңгыр явып узган сайын Казан урамнарын су баса. Башкала прокуратурасы бу хәлгә тыныч кына карап тора алмаган. Казанның башкарма комитеты җитәкчесе исеменә кимчелекләрне бетерү кирәклеге хакында хат җибәрелгән. Аңа җавап кайтару өчен шәһәрнең 1 ай вакыты бар. Прокуратура шелтәсенә мэрия хат белән генә җавап кайтарырмы, әллә эш беләнме? Гөлназ Сайфетдинова белеште. 2 атналык булган хәл: яңгырдан хәтта автобуста качып кутылып булмый. Машиналар йөзә, җир асты кишүләренә су тула. Июнь ахырында да шулай ук су баскан иде. Ул чакта 3 сәгатьтә 1 айлык яңгыр яуды. Машинага даже эшенә кирдек. Бала белән кайтып барган вакытта без туктадык, потому что барып булмый иде. По пояс в воде. Билдән су йөреп йөргән бар иде Роторный урамында, ветеринар академия янында. Моңа ияләнеп барабыз инде. Прокуратура бу фактларга күз йоммый. Яңгыр яуган сайын мәгълүмат чараларында төзек булмаган яңгыр кыйлары турында сүз чыгуда мәсьәләгә игътибарны арттыра. Кимчелекләр Дементьев, Восстание, Бондаренко, Мусин, Островский, Академик Арбузов урамнарында табыла. Прокуратура города Казани в адрес исполнения. Казан прокуратурасы шәһәрнең башкарма комитеты җитәкчесенә яңгыр кыйларын тәртиптә тоту, кимчелекләрне бетерү кирәклеге хакында гариза юллады. Законда ителгәнчә яңгыр кыйлары җирле үзләргә карый. Урамнарны су басмасын өчен алар чара күрергә тиеш. Сәбәп яңгыр кыйлары тыгылуда гына түгел, төзелеш вакытында да хаталар китә. Кайбер урыннарда яңгыр сулары агып китүче рәшәткә өстенә асфальт җәеп киткәннәр. Дальше приедет ремонтная бригада, она расковыряет асфальт, которым дождеприемник был закрыт. Җиңү проспектында бүген яңгыр кыйларын рәттән чистартып баралар. Берсендә эш 2 сәгатьтән алып көне буена сузылырга мөмкин. Чокыр эчендә күпме чүп-чар булуына карап. Мусорда үлән дә тула, песок та тула, бетмәле тула. Шуларны чистартабыз, юдырабыз. Суыртып, дрәзне суыртып, алып китәбез свалка. Казанда яңгыр кыйлары шелтәренең озынлыгы 350 километрга сузыла. Узган ел аларны чистарту өчен 100 миллион сум акча бүленгән. Эш бара, әмма шәһәр прокуратурасы аны җитәрлек түгел дип саный. Прокуратура шелтәсеннән соң нинди чара күреләчәк? Башкарма комитет бүген мәсьәләгә язмача аңлатма бирде. Прокуратура гаризасы карала, шушы документ нигезендә яңгыр кыйларының торышына җентекле анализ ясалачак. Киләчәктә тикшерү нәтиҗәләре буенча кимчелекләрне бетерү өчен чара күреләчәк. Башкарма комитетка 1 ай вакыт бирелә, шуннан соң прокуратура алдында хисап тотасылары була. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Капиталь ремонт судка кадәр барып җиткергән Казанның Фрунзе урамы 19-нчы йортында яшәүчеләр төзекләндерү эшеннән канәгать түгел. Алар халык фикерен исәпкә алмыйча йортның проектында каралмаган үзгәрешләр керткәннәр дип саный. Бүген алар Татарстанда кеше хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская белән очрашты. Монда торак коммуналь проблемаларны хәл итә алмаучылар җыелды. Айзат Шаймарданов тулырак. Бу подвалга керә торган юл безнең. Безгә ачкычны управляющий компания бирмәй. Бер ачкыч собственникларда булырга тиеш дип. Гөлфиза ханым яшәгән йортта проблемалар 2016 елда капиталь төзекләндерүдән соң башланган. Подвалга кертмиләр, а подъездга керүгә төрле үзгәрешләр булган. Безнең менә шушы радиаторны без ремонт барганда замечательно ясадык. Менә шушында лестницадан менгәндә безгә бик уңайсыз, как будто башыңа төшкән кебек була. Фрунзе урамындагы 19-нчы йортта төзекләндерү өчен халык фикерен исәпкә тотмыйча эшләделәр ди. Гөлфиза Галимҗанова ул вакытта йорт шурасы рәисе була. Капитальный ремонтны без кабул итмәдек дип дияргә можно. Акт приемки закончен капитальный ремонт. Ни председатель совета не подписал. Подписал просто Желез, якобы Желез подписал. А он, Гнебаев, собственно, говорит, я, говорит, не подписывал. Документын сфальсифицировали. Гөлфиза ханым югары судка кадәр барып җиткән, ләкин бу дәлилләр генә мәхкәмәдә җиңәргә ярдәм итмәгән. Бүген ул беренче итеп кеше хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил белән очрашуга килде. Мәхкәмә якламаганны Сәрия Сабурская якларды. Нарушены наши права. Пожалуйста, через суд.
Через суд. Решение суда может отменить только суд. Только суд. Төбә турында менә аны карай кирәк, аннары входной группада да бар бер нинди мәсьәлә. Соседних два дома, один жильцы отстояли от этой программы. Абу ханым күршеләре белән өйләреннән чыгарулары хакында сөйләде соңгы елларда. Яшел Үзән өчен бу яңалык түгел, йортны авария хәлендә дип таныганнар. Хәзер безгә шул жилищный кодекс буенча тиешле акча да бирмәгәннәр. И яңа благоустроенный квартирада бирмәгәннәр. Алинәнең документларын алып калдылар. Управляющий компания. Очрашуга күпчелек өлкән яшьтәге ханымнар килгән иде. 20 проблема безнең өйдә. И 5 ел йөрим, бердә булышмыйлар, берсе дә коягына җирмим, жилищный инспекциягә дә, депутатларга да. Проблемаларны кеше хукукларын яклаучыдан тыш торак инспекциясе һәм иҗтимагый палата вәкилләре тыңлады. Канун бузылган булса, алар судка кадәр барырга ярдәм итәчәкбез дип ышандырды. Без булышабыз искларны язарга, аннары үзебез заключение биргән. Очрашуда бүген барлыгы 8 кешене кабул иттеләр, ләкин мөрәҗәгать итүчеләр бермә-бер күбрәк. Соңгы бер ай эчендә генә дә торак коммуналь хуҗалыгы проблемалары буенча 2000 мөрәҗәгать кергән. Һәм аларның берсе дә алга таба җавапсыз калмаячак дип ышандырдылар. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Суга якын килеп булмый Түбән Кама районында күршеләр Долгая күле ярын бүлешә алмый. Дачада яшәүчеләр үз йортлары тирәсендә су кырында кыйма эчендә калдыра. Айруча җитезләр монда сарайлар да салып куярга өлгерә. Башкалар йөзәргә дә кирә алмый, балык тотып табигатькә сакланып утырырга да. Халык мөрәҗәгате буенча бүген экологлар Росреестр белгечләре белән күл буена юл тотты. Берсе ярга мунча салып куйган, икенчесе кыйма тоткан, өченчеләрендә ял итеп утыру урыны. Бу очракларның барысы да сулыкка керү юлын чикләү дип атала. Чөнки хуҗалардан башка хәзер беркем дә күлдән файдалана алмый. Насосный с пирсом, да? Да, с пирсом. С пирсом. Так, дальше 150 и 150. 150 уже бани пошло. Дача тотучылар бу гаепләү белән килешми, без закон бозмадык диялар һәм сарайларны сүтүдән баш тарта. Что, земли мало, что ли, у нас? Зачем? Это... Что, нас земли, что ли, мало? Земли-то только чердак, все сделано нормально, что вам надо? Җир кодексы бу очракта катгый, үз белдегең белән участокны чикләгән өчен 5000 сумнан артык штраф каралган. После судебного решения Суд карары чыкканнан соң җирдән файдаланучылар закон бозу очракларын төзәтергә мәҗбүр. Димәк, төзелгән сарайлар сүтелергә тиеш. Мин гомумән һәркемгә бу мәгълүматны истә тотарга һәм закон таләбен үтәргә киңәш итәм. Су кодексы нигезендә корылмалар ярдан 20 метр читтә булырга тиеш. Бу очракта штраф 3000 сумнан 6000-гә кадәр. В основном в береговой полосе 20-метровой зоне, да? Вот. Гадәттә бу 20 метрдагы полосада мунча, кыйма, теплицалар төзелгән. Без протокол төзибез һәм сүттерү өчен эшне судка җибәрәбез. Экологлар бүген һәр нәрсәне фотосурәткә төшереп алды. Хәзер хуҗаларын кисәтәчәкләр. Ул да булышмаса, суд юлын таптарга туры киләчәк. Гүзәл Алимова, Светлана Шомкова, Фәхри Исламов, Яңа Гасыр каналы. Меркурий системасы эшкә ярдәм итмәя тоткарлый. Бүген башкалада ветеринар документларына яңа системага кертү буенча 2 айлык эшчәнлеккә нәтиҗә ясадылар. Нәтиҗә бәхәсле. Һәр өченче документ хата белән кертелә. Тик от итенә, дуңгыз итеннән алынган анализларны теркиләр. Азык телегә әле килеп җитмәгән, ә ул инде кабул ителгән дип куела. Республиканың ветеринария идарәсе эшмәкәрләр белән очрашып, бу мәсьәләләрне ничек хәл итү алымнары турында сөйләште. Все хорошо, все верно. Ветеринарның телдән генә ярар диюе дә, куйган мөхөре дә итне сатуга чыгару-чыгармауны хәзер тулысынча хәл итми. Иң мөһиме Меркурийда булу. Махсус электрон система азык-төлекнең җитештерүчедән кулланучыга барып җитү юлы. Кем товары, анализлары, кабул итү нукталарында аңа инде бәя биргәннәр. Бу юлдан бару Сират күпере узу белән берди эшмәкәрләр. Ул эшне башкара алырлык кешеләр барлык оешмаларда да юк, күбесенә махсус белгечләргә мөрәҗәгать итәргә туры килә. Бу исә өстәмә чыгым дигән сүз. Кыскасы, бу бизнес вәкилләренә чүп өстенә чүмәлә кебек. Ничек кенә булмасын, Меркурийга Татарстанның барлык кафе, ресторан, ашханәләре кушылган диярлек. Көн саен системага 100 меңгә якын документ керә. Тест рәвешендә генә эшләгәч, кайбер ялгышлыкларга күз йомалар. Әйтик, документлардагы буш урыннар да, от итенә, дуңгыз итеннән алынган анализларга да, чынлыкта бөтенләй булмаган җитештерүчеләрне язып куюны да әлегә кичерәләр. Мы говорим о безопасности продукции, а по факту получается, что документы попадают туда совсем как-то некорректные. Алга таба мондый хилафлыкларны кичермәячәкләр. Әлегә бизнесменнар Меркурийны капшап карый алсын, эшләре тукталмасын өчен дип тырышалар. Начали выписывать документ вообще
Мондый хоталар өчен эшмәкәрләрне системадан чыгарачаклар, үзләренә үпкәләсеннәр. Ә тикшерүчеләр системаның уңай якларын саный. Кош гриппы белән агуланган тавыкларны Африка чумасы вирусы булган чучка итен Меркурий аша тапканнар. Территорияга продукция начар качествода кирилсә, без аны бик тиз арада нинди кибетләргә таралганын күрә алабыз. Меркурийны ел азагына кадәр сынаячаклар. Гыйнвардан ялгышлыклар өчен штраф сала башлыйлар. Эшне җайлаштыру өчен системада үзгәрешләр кертүдә планлаштырыла. Фәрүзә Мәҗитова, Дмитрий Аринин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Ралина Гыйльмановага мәңгелек хәтер. Жаны җәннәттә булсын, минем иң яраткан внучкам. Александров исемендәге ансамбль белән Сириягә чыкканда һәлак булган Казан кызына бүген мемориаль такта ачтылар. Тулырак Айгөл Бәдретдинова репортажында. Биеклек, тизлек һәм осталык. Кыю йөрәкле очучыларның Казандагы дөнья чемпионатына әзерлеген Илдар Сафиуллинда карап кайтты. Бүген Россия дәүләт флагы көне ул 1994 елдан бирле билгеләп үтелә. Бу уңайдан Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тәбрикләвен җиткерде. Флаг, герб, гимн дәүләтнең аерылгысыз атрибутлары, аның рухи кудрәтенең иң мөһим өлешләре. Аларда буыннарның тарихи дәвамлылыгы һәм көчле бердәм булуда илебез үткән күп гасырлы шанлы тарих чагылыш таба. Бүген Россия нык адымнар белән тотрыклы инновация үсеше юлы белән бара. Татарстанда яшәүчеләр үз ватанына тугры калып, үзләренең иҗади хезмәте белән Россиянең куәтен ныгытуга саллы өлеш кертә диләр парламент рәисе юллаган тәбрикләүдә. Таиф Ошо акционерлык җәмгыяте генераль директоры Альберт Шихабетдинов мактау ордены белән бүләкләнә. Указга Владимир Путин кул куйган. Дәүләт бүләге хезмәттә ирешелгән уңышлар, актив иҗтимагый эшчәнлек һәм күп еллык намуслы хезмәт өчен бирелә. Альберт Шихабетдинов Таиф җәмгыятен 1995 елдан җитәкли. Бүген ул икътисадның төрле тармаклары, нефть химиясе, нефть-газ эшкәртү, энергетика, телекоммуникацияләр, төзелеш, финанс һәм сәүдә хезмәтләрен барлыгы 50дән артык компанияны берләштергән зур холдинг, Татарстан икътисадының нигезе. Кытай Татарстанга якыная. Хәзер республикада бу илнең үз вәкиллеге бар. Бүген башкалада Кытайның генераль консуллыгы ачылды. Тантанага КНРның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Ли Хуэй да килде. Ни өчен Кытай Татарстанга килә һәм алдагы сәфәрләрендә президент бу ил белән нинди килешүләр төзәячәк? Альбина Асылгараева. Гимнарны тыңлаудан башланды бу очрашу. Рәсми әмма бик дустана мөхит. Кытай генераль консуллыгы Казанның Подложный урамындагы шәһәрдә бик билгеле йортта урнашкан. Дипломатлар эше өчен яңа бинада бүтән шартлар каралган. Конечно, будем продолжать оказывать все необходимое содействие. Кытай дусларыбыз биредә үзләрен иләрендә кебек хис итсен өчен без үзебезнең министрлык ягыннан барлык көчне куярга әзер. 3 ел элек ике дәүләт башлыгы ил буенча консуллыкларның санын арттырырга килешкән иде. Казандагысы 6нчы бина. Дипломатлар әйтүенчә, хәзер Кытай белән Россия мөнәсәбәтләренең иң җайлы чагы. В нынешних условиях, в усложняющихся международной и региональной ситуации, Хәзер дөньядагы сәяси яктан бик катлаулы шартларда Россия белән Кытай башка илләр өчен үрнәк булып тора. Это означает, что наступил новый этап дружества. Мин шикләнмим дә, безнең мөнәсәбәтләр ныгыячак кына. Бу йорт өчен сезгә бик зур рәхмәт. Без монда рәхәтләнеп эшләрбез. Стратегик һәм эшлекле гуманитар элемтәләр ныгый. Кытай белән Татарстан арасында товар әйләнеше 50%-ка арткан. Бу илнең 5 провинциясе белән килешү бар. Татарстанда Хайр, Вич-Ай компанияләре эшли. Идет очень активная работа между нашими странами, и в том числе Татарстан здесь занимает тоже не самую последнюю позицию. Вот мы сегодня утром встречались, подводили итоги с уважаемым господином послом. Более 20 китайских делегаций посетило нашу республику, и эта работа продолжается. Көзен Владивостокта икътисади форум үтәчәк. Анда ил башлыклары кабат очрашачак. Татарстан тагын берничә килешү төзергә ниятли. Пекин белән Казан арасында туры авиарейслар ачу да күздә тотыла. Альбина Асылгараева, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Кытайның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе белән Татарстан президенты Кремльдә дә очрашты. Рөстәм Миңнеханов сүзләренә караганда, хәзер төбәкләр дәрәҗәсендәге хезмәттәшлеккә зур игътибар бирелә. Татарстан президенты үзе ел сайын берничә мәртәбә Кытайда була. Быел көз ул Шаньдун һәм Гуандун провинцияләренә эш сәфәре кылырга җыена, шулай ук Тяньцзин икътисади зонасын карарга тели.
Я считаю, что Исән булса, бүген аңа 24 яшь тулган булыр иде. Александров исемендәге ансамбль белән Сириягә очканда һәлак булган Казан кызы Ралина Гыйльмановага бүген мемориаль такта ачтылар. Ул укыган Казан хореография училищесы бинасында. Мемориаль токтадан җәймә төшүгә авыр тынлыкны алкышлар бүлә. Япь-яшь килеш гомере зелгән профессиональ биюче Ралина Гыйльманованы искә алырга аның курсташлары, дуслары, якын туганнары килде. Минем иң яраткан внучкам бик акыллы бала булып үсте. Кичкенә вакытыннан ук бердә урамда йөрүен дә белмәде. Уку өстендә булды. Үзе шибәр, үзе акыллы, Казанда укыганнан соң Мәскәүгә китә. Менә кызчыкның Александров исемендәге хәрби ансамбль составындагы чыгышы. Шул ук ансамбль белән 2016 ел декабрендә концерт куярга дип Сириягә очканда егете белән бергә һәлак булалар. Туй күлмәге киелмичә кала. Директор да әйтте, аның киләчәге бик яхшы диде. Бик яраталар иде, ансамбльдә дә солист иде. Менә шушы хореография класста күнегүләр ясап, Ралина артист булып танылады. Александров исемендәге данлыклы ансамбльгә эләгеп Мәскәүгә укырга киткәнче Казан хореография училищесында ул 5 ел укый. Фаҗига алдыннан берничә көн кала Ралина бирегә кунакка килергә вәгъдә иткән була. Килә, әмма ни кызганыч мемориаль тактадагы сурәт буларак кына. Чтобы молодое поколение Яшьләр белсен ул нинди талантлы булганын, нинди данлыклы коллективта биегән һәм ул һәрвакыт шат күңелле иде. Я очень всем благодарна. И спасибо тем, кто сегодня пришел, кто ее помнит, любит и знает. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бүген Кукмара районында Шыңгыз Айтматов исемен йөртүче мәктәп каршында ана даны һәйкәле ачылды. Ул 50нче еллар башында әдәбиятка килеп кергән һәм ярты гасырдан артык иҗат белән шөгыльләнгән күпкырлы талант иясенең әнисе Нәгыймә ханымга багышлана. Әдипнең әнисе ягыннан нәсел шәҗәрәсе нәкъ менә Кукмара төбәгенең Мәшкәре авылына барып тоташа. Быел Шыңгыз Айтматовның тууына 90 ел. Ана даны һәйкәле шул истәлекле датага багышлап ачыла. Биеклек, тизлек, кыюлык һәм осталык. Казан ринг аэродромында авиаузышлар буенча дөнья чемпионатына әзерләнәләр. Анда төрле илләрдән курку белмәс пилотлар җыелган. Исегезгә төшерәбез, халыкара ярыш 25-26 август көннәрендә Казансу елгасы өстендә узачак. Һавадагы һәм җирдәге генераль репетицияне Илдар Сафиуллин карап кайтты. Һавада уңышка ирешү өчен җирдән ныклап әзерләнергә кирәк. Бу спорт төрендә санаулы секундлар һәм миллиметрлар барысында хәл итә. Шуңа күрә очучылар гадәти күнегүләр вакытында да хата җибәрмәскә тиеш. Чехия спортчысы Мартин Шонка һавага күтәрелер алдыннан очкычның әзерлеген тикшерә. Техниканы 5 бармагы кебек белсә дә, игътибар беркайчан да артык түгел. Мартин Чехиянең хәрби һава көчләренә хезмәт иткән. Узган ел дөнья чемпионатының 2 этабында җиңү яулаган. Очкычның кабинасы бик кысан, анда хәрәкәт итеп булмый диярлек, махсус җиһазлар ярдәмендә идарә ителә. Һавага менү ул инде үзе зур җиңү. Привет, Татарстан! Француз спортчысы Франсуа Лево һавада оста итеп очу гына түгел, хәтта рус телендә өйрәнгән. Тагын да ешрак килсә, бәлки татарча да өйрәнер. Казан бик тә ошый аңа. It's a very interesting track. Монда авиаузышларның узу урыны кызыклы, ярыш өчен уңайлы, шәһәр матур. Җиңү өчен генә түгел, тамашачыларга ошасын өчен дә тырышырга кирәк. Очкычларның тизлеге сәгатьне 370 километрга җитә. Мондый халәттә теләсә нәрсәнең авырлыгы 12 тапкырга арта. Карап торышка ялтырап торган әлеге очкыч өр-яңа кебек күренсә дә, аңа инде 9 ел, аның авырлыгы 650 килограмм һәм ул сәгатенә 420 км тизлек белән очарга сәләтле. Кыскасы, Франциядән яучы әлеге очкыч Казанда узучы дөнья чемпионатында җиңүгә дәгъва кылучы техникларның берсе булып санала. Авиаузыш буенча дөнья чемпионаты 2003 елдан бирле төрле илләрдә оештырыла. Башкалабызда мавыктыргыч чара 2нче тапкыр үтә. Кремль янында Казансу өстендәге очышлар 25-26 августка билгеләнгән. Илдар Сафиуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Әлеге саатка шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Казан авиаузышларга әзерләнә. Тагын нинди вакыйгалар көтелә? Акбарс командасы яңа сезонга әзерләнә. Бу көннәрдә Зиннәтулла Белетдинов уенчылары кунакта сезон алды турнирында көч сынаша. Аларга уңышлар теләп калабыз. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калабыз. Әйдә, мине лишайтма, хатынны гына лишайт ит, пожалуйста. Бала монда мине
11 август Пирамида концертлар залында Булгар радиосының бәйрәм концерты. Рәхим итегез. Хөрмәтле театр сөючеләр, баш калабыз һәм республика көненә Камал театрыннан бүләк 27 августтан 30-на кадәр театр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхватуллин, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Булгар радиосы тәкъдим итә 30 август Пирамида Булгар радиосының бәйрәм концерты. Татар эстрадасының популяр җырчылары бер сәхнәдә башлана 18 сәгатьтә. Обменяем ваш автомобиль с выгодой до 60 тысяч рублей. Азина Авто. Ришат Төхватуллин үзенең өр-яңа утсыз төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 13 сентябрь Җәлил, 14 Азнакай, 15 Мөслим, 18 Бөгелмә, 19 20 Баулы, 21 22 Лениногорск, 24 Чистай, 25 Алабуга, 26 Зәй, 27 Сәлмәт, 30 сентябрь 1 2 3 октябрь Яршаллы, яшиклево 6+. Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте tursouvenir16.ru. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Альмера от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Акбарса кешеләре бу көннәрдә Ригада узучы сезон арасындагы турнирда катнаша. Гагарин кубогы ияләре беренче уенда Швейцария командасы белән көй сынашты. Зиннатулла Биләлтинов уенчыларына Швейцарияның 31 мәртәбә чемпионы Давос командасына каршы чыгыш ясарга туры килде. Ике көчле көндәш арасындагы кискен көрәш тамашачылар өчен үтә дә мавыктыргыч, уенчыларга катлаулы сынау булды. Исәпне беренчеләрдән булып чит ил көндәшләре ачып җибәрде. Ләкин ничек кенә булмасын, Гагарин кубогы ияләрен бу төшенкелеккә китермәй. Беренче тәнәфестән соң Зиннатулла Биләлтинов уенчылары көндәшләргә 4 җавапсыз гол оештырды. Швейцария хоккейчылары нибары тагын бер алка белән җавап кайтара. Нәтиҗә 4-2 Акбарс командасы файдасына. Иртәгә безнекеләрнең көндәше Минск Динамосы. Казанның Тынычлык бистәсендәге Динамо спорт базасында бу көннәрдә ату спорты буенча Россия беренчелеге бара. Онда Россиянең 40-ка якын төбәгеннән төз атучы спортчылар җыелган. Оештыручылар фикеренчә барлыгы 350 катнашчы осталыкларын күрсәтә. Шулар арасында Татарстандан 12 спортчы яклый. Мотоциклда җилдергә яратучылар Россиянең төрле төбәкләреннән бу көннәрдә чаллыга җыелды. Күннән тегелгән кием берсеннән берсе күз явын алырлык мотоцикллар һәм рок-музыка. Аларны монда барсында мотоспортка булган кызыксыну берләштерә. Магнитогорск, Чиләбе, Уфа, Самара кайсы гына төбәктән вәкилләр юк монда. Мотофестивальгә килүче кунаклар өчен кызыклы, мавыктыргыч тамаша әзерләгәннәр. Рок төркеме чыгыш ясый, велотриал, скейтбол тир һәм башка конкурсларда катнашырга мөмкин. Чаллы мотоклубы оешуга 15 ел тулу уңайнан оештырылган мотофестиваль утлы шоу тамаша белән төгәлләнде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп әйтелисезме? Данил Майстер моны чаңга ашырыр. Август аенда 20% ташыма белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә, Баулы, Азнакайда урыны белән яңгырлы 16 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада сүрән көн көтелә 16 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе, Менделеевскида бераз яңгыр яучак 16 градус җылы. Төньяк-көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта булытлы, яңгыр-төшемнәр булмый 17 градус. Болгар, Бой, Чүпрәледә яңгыр-төшемнәр көтелми 19 градуска кадәр җылы булачак. Үзәктә Чистай, Нурла, Токсубайда урыны белән яңгырлы 17 градус җылы. Алда көннәрдә коры булачак, ләкин болытлы. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Societe Generale төркеме халыкара дәрәҗәдәге Россия банкы. Росбанкның премиальный пакеты ул акчаны урнаштыруның кулай шартлары, уңайлылыгы белән хезмәт күрсәтүнең конфиденциальлеге.
Башкалабыз Казанда болотлы һәм явым-төшемсез. 17 градустан 19 градуска кадәр чыга. Төньяк көнбатыштан көчле җил, атмосфера басымы Төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чагылмалыгы 50%. Магнит дулкыны көтелми. Әлеге сәгатькә менә шулар. Сезнең белән студиядә мин Альбина Шахапова идем. Киләсе очрашуларга кадәр.